Талантның ике канаты була. Беренчесе халык булса, икенчесе хезмәт. Кайберәүләргә талант тумыштан иңдерелгән булса, күпчелек очракта бу эш балалар бакчаларына, мәктәп гимназияләргә, югары уку йортларына йөкләнә. Сәләтле балалар өчен гуманитар гимназия-интернатның миссиясе республикабызның булачак лидерларын тәрбияләү. Гимназиябездә күренекле шәхесләр, талантлы һөнәр ияләре белән очрашулар циклы дәвам итә. Бүген бездә кунакта Татарның күренекле җырчысы, композитор, күренекле спортчы, Татарстанның халык артисты Вил Усманов. Ул гимназиябездә урнашкан легендар җырчыбыз Әлфия Авзалова музее белән танышты. Укучыларыбыз белән очрашып, алар белән җылы әңгәмә корды. Гимназиябез укучылары Пушкин картасы ярдәмендә Вил Усмановның кино һәм музыка дип исемләнгән концерт программасын карадылар. Гимназиябез укучылары зәңгәр экраннар аша гына таныш булган республикабызның күренекле шәхесләре белән еш очрашу бәхетенә ия. Бүген исә Татарстанның халык артисты, композитор, көрәшче Вил Усманов гимназиябез кунагы. Укучыларыбыз белән очрашып, лидерлык дәресләре уздырды ул. Гимназия белән танышу барышында күренекле җырчыбыз сәләтле балалар өчен гуманитар гимназия-интернат бинасында 2019 елдан бирле эшләп килүче легендар җырчыбыз Әлфия Авзалова музее белән танышты. Кунаклар китабында җылы хис кичерешләрен язып калдырды. Очрашу укучылар белән әңгәмә форматына күчеп, үзе дә мәктәп юлларына кайткандай булды ул. Адымнар комплексында белем алучы балаларга тудырылган мөмкинлекләргә соклануын яшермәде. Һәрберегезнең үзегездән тора сезнең киләчәк. Шундай матур уку йортында укырга сезгә бәхет елмайган икән, менә моннан инде сез 100% файдаланырга тиеш. Очрашу барышында халык җырын башкарып, укучылар күңелендә тирән хисләр калдырды. Әтисе Нургали абый Вилнең көрәшче, әнисе Рәсима апа җырчы булуын теләгән. Икесенең дә теләге чынга ашкан. Уллары Вил көрәшче буларак та, җырчы буларак та республикада билгеле шәхес. Сез бүген Акнашта кунакта, сәләтле балалар өчен гуманитар гимназия-интернатта укучылар белән очраштыгыз. Үзегезнең беренче тәэсирләрегез белән уртаклашсагыз иде. Тәэсирләр шул, шаккаттым килеп керүгә, менә шушындай ерак, Казаннан бик ерак урнашкан Актанышта, менә шундай матур бинада, менә шундай итәгатьле, татар телле балалар белән күрешүемә бик сөендем. Бу чыннан да бик зур эш, бу безнең киләчәк. Аллага шөкер әле икән дип бик шатландым. Шуңа күрә бик рәхмәтле сезгә. Чөнки бу балалар инде безнең киләчәгебез. Алла теләсә, һәрберсе үзенең юнәлешендә белем ала, шушы юнәлешләрендә белемнәрен алып, менә шу зур уку йортларына укырга кереп, зур шәхесләр булуын телим. Демәк, безнең сөенеп, әле өмет бар икән дип китәсез инде шулай. Нык сөендем, менә беләсезме, чөнки мин шактый гына аралашам, инде шушы концертный деятельность белән йөргәндә, балалар белән очрашабыз шулай, аларны концертларда күрәм, аларның поведениеларын карап торам, менә төрле. Менә алар ничек дип, менә төрлесе бар аларның. Бар менә шундай тәртипле, бар инде әзрәк кенә тәртип бозарга яратучылар да, бар сәләтлеләр дә, бар инде аларга бер нәрсә дә кирәкмәүчеләр дә бар. Әмма ләкин менә монда күреп торам, монда махсус җыелган, монда сайланган балалар икән инде күренеп тора. Җылы теләкләрегез өчен, фикерегез өчен бик зур рәхмәт. Безнең гимназиябезнең миссиясе республикабызның киләчәк лидерларын тәрбияләү дип атала. Менә шуны турыда күңелем сизгән кебек әйттем бит. Сез бик дөрес әйттегез. Безне дә борчый бер мәсьәлә, менә бүгенге көндә татар эстрадасы нинди хәлдә? Яңа җырлар язылу, гомумән, нинди бәя бирәсез? Ну, нәрсә дип әйтәм, татар эстрадасында мин үзем эшли торып, әлбәттә мин теге мактый да алмыйм, хурлый да алмыйм алай, совсем бетереп. Менә шушы бүгенге көндә чыннан да
Бүгенсе генә түгел инде, гомумән бер урындарак тора кебек. Бер урындарак тора кебек, ничектер мин инде үзем элекке традицияларны саклабрак яши торган кеше, мин элекке җырлар, элекке текстларны, шундый тирән мәгънәле текстлы җырларны җырлый торган кеше буларак инде белеп, шуларда тәрбияләнгән кеше буларак, бүгенге көндә, конечно, инде әлбәттә шушы бәлки тормышның шундай тиз баруымыдыр инде, белмим, аңлата алмыйм. Шулкадәр күп информация, шулкадәр күп җыр кирәк, шулкадәр башкаручылар күп, барысы да чыга, барысы да информацион поле бик тулган шулкадәр күп җырлар белән. Менә белмим, бу озакка барырмы, юкмы, әмма ләкин мин уйлыйм, халык инде үзенекен сайлап алыр, ләкин шунысы әзрәк борчый, бүгенге көндә тамашачы ничек дип әйтергә, җыр тыңларга түгел, шоу карарга киләләр. Менә шунысы мине борчый. Аларга ут уйнасын, аларга сикерсеннәр, бийсеннәр, менә шунысы гына мине борчыган бер темаларның шунысы. Җырның, текстның мәгънәле җырларның ничектер читкәрәк китеп бара. Арткы планга күчү. Арткы планга шунысы бүгенге көндә менә мине борчыганы шул. Калганы инде башкару усталыклары, анысы инде һәрбер кешенең индивидуаль. Анысы икенче мәсьәлә. Башкару усталыгына килгәндә инде мин әйтә алам, чөнки мин яшьләр белән аралашам, без бит инде татар моңы дигән халыкара конкурс белән дә шөгыльләнеп киләбез. Алар арасында бар талантлылар, кызганыч, әлбәттә, шушы талантлы яшьләр бүгенге көндә әле сәхнәгә чыга алмыйлар, чыгалмаучылар шактый. Менә мин өметләнәм инде, алар барыбер чыгар дип, чөнки алар бик тырыш егетләр, кызлар. Алар әле бер 5-10 ел эчендә менә шушы халыкка танылырдай әле яңа поколение үсеп килә икәнен мин тоям, сизәм, күрәм, чөнки без алар белән һәр вакытта да элемтәдә. Кино һәм музыка проектын укучыларыбыз район мәдәният йортында тамаша кылды. Проект кысаларында Бил Усманов укучыларны Россия һәм Совет кинематографының музыкаль хитлары белән таныштырды. Программаның мөһим өлеше булып җиңү хитлары бүлеге тора. Аның кысаларында Бөек Ватан сугышы елларында Совет халкы тарафыннан күрсәтелгән батырлык һәм ныклык турында сугыш елларының танылган җырлары башкарыла. Артистларның яшь буыны халыкара конкурслар лауреатлары Игорь Дмитриев һәм Диана Дәүләтшина «Седая ночь», «Яңа герой», «Музыка безне бәйләде» кебек заманча җырлар башкара. Кунагыбыз үзе һәм сәхнәдәшләре башкарган җырларның кыйммәте турында да уйлануын яшермәде. Бүген сез Актанышта концерт белән чыгыш ясаячаксыз бит инде. Тамашачы сезне бүген кино һәм музыка ягышмасам дип аталган концерт программасы белән танышачак. Бүген үзегез ничек яшисез? Нәрсә белән янасыз? Ни белән шөгыльләнәсез? Бүген үзем шушы сәнгатьтә яшим инде. Сәнгать белән яшим, чөнки мин бит бүген кичкендә Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясендә эшлим. Без төрле проектларын, татар проектлары белән күпчелек эшлибез инде, шөгыльләнәбез. Әйтебез узганымча легендар кызганычка каршы арабыздан киткән җырчыларның иҗат кичәләрен уздырабыз. Әйтик, Флора апа Сөләйманованың уздырдык, менә Хәмдән апа Тимергалиеваның искә алу кичәләрен, башка җырчыларның, композиторларның шушы очрашуларны уздырабыз. Әйтик, Илһам абыйның менә без бөтен 90 ел аның тугына, менә без инде аның туган авылында башлап җибәрдек. Илһам Шакиров исемендәге татар моңы фестивале кысаларында, аның туган авылында 2 ноябрьдә булды, 3 ноябрьдә Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясендә зур концерт узды. Анда инде күпчелек менә шушы мин әйткән, шушы конкурста җиңгән лауреатлар менә безнең классик әсәрләребез, халкыбыз җырларын, Илһам абый тарафыннан башкарылган җырларны үзләренчә матур итеп башкардылар. Бик сөендек. Инде февраль айында без әзерләнәбез менә шушы аның 90 еллыгын билгеләп үтерергә. Гомумән филармония тарафыннан инде без
игълан итәбез 90-нчы ел, 25-нче ел, аның Илһам Шакиров елы буларак сәнгатьтә. Һәм инде без һәрвакытта әйтәчәкбез, сөйләячәкбез. Шушы эстрада сәнгатендә җырчыларга да, шушы гастрольләре вакытында шушы Илһам абый турында әйтеп, аның җырын, бер генә җырын булса да башкарырга тиешләр. Шундый өметтә калабыз. Рәхмәт. Шундый зур эш башкаруыгыз өчен. Яшь буынга гына түгел, гомумән киң җәмәгатьчелеккә шундый мирасына, шундый зур мирасына җиткерүгә, үз өлешегезне кертүегезгә бик зур рәхмәт сезгә. Иҗади уңышлар теләп калабыз. Концертларыгызда очрашканчага кадәр. Амин, рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Кая барма җирдә матурлыклар, бишыл җирдә туып үскәннәр. Сәнгать халык күңелен, аның мәгънәви тормышын чагылдыра торган иҗади хезмәт. Укучыларыбызны халкыбызның күңел җәүһәрләренә, мәдәни мирасыбызга якынайту өстендә эш алып барыйк. Актаныштагы сәләтле балалар өчен гуманитар гимназия-интернат мәркәзебез Казаннан шактый еракта урнашса да, сәнгать өлкәсендә кайныйбыз. Шөкер. Дәвамлы булсын. Түгелдер, бу дөньяда без яшибез икән, юкка түгел, юкка түгел.